Шаян тебе қара, Булышынша бала, шаян тебе қара, булышынша бала, шаян тебе қара, булышынша бала. Шаян тебе қара, булышынша бала. Сәлем, Рамазан. Сәлем, Рамазан. Сәлем. Достар, аңлағансыздар, бүгін бізде қонақта битбокс ұстасы Рамазан Юсупов. Рамазан, битбокс белән шөгыльләнү өчен музыкаль белем кирәкме? Битбокс үшін музыкаль білім керек, чөнки ритмны ишетү мәсьәләсе бу чиракта иң мөһиме. Менә җырлый белү мөһимме? Онысы да мөһим, чөнки монда барысы да үзара бәйләнгән. Консерваторияда бітірген керек мәлі, Рамазан. Юк, аны бетермәсәң дә була. Рамазан, син битбокс белән күптән шөгыльләнәсеңме? 14 яшемнән шөгыльләнә башладым инде. Ни өчен нәкъ менә битбокс? Ник булай гына вокал Җыр түгелдер, Әйе. Ну, битбокс һәм вокал, җыр ул үзара бәйләнгән, әйткән идем инде, әйме? Әлбәттә, битбокста син связкаларыңны ныгайтасың. Связкаларың синең эластичный була инде, шулай дип әйтсәм була. Кызлар арасында битбоксерлар бармы ул? Кызлар арасында бар шул, әйе, бар. Күпме алар? Алар бик күп. Алар бик күп. Зилә, син дә бүген битбоксер кызлар рәтенә Керергә мөмкинлегең бар, әйе. Рамазан, синнән беренче дәрес. Әйе. Нәрсәдән башлыйбыз? Без башлыйбыз. Минем беренче дәресемдә без башлыйбыз. Юк, вообще беренче дәресне без башлыйбыз бочка, хай-хет һәм хен-клеп битларыннан. Ишеткәнем бар. Бар, әйме? Әйбәт. Менә бочка. Бочка. Беренче бит бочка. Иреннәреңне менә булай узын итәсең дә менә булай узына. Иреннәреңне сузасың да булай итеп, б авазын әйтергә тырышасың. Менә булай. Бу беренче дәрес. Икенче дәрес хай-хет. Хай-хет спица. Спицалар, әйме? Әйе, дөрес. Бит килеп чыга бит, килеп чыга. Üçüncü дәрес ул хен-клеп. Хен-клеп битлардан иң катлаулысы һәм авыры. Демонстрация. Әйдәгез. Бүтүнесендә Ит кысылган бит. әйе. Мин менә шул хен-клепне өйрәнгәндә әйме, үземнең сулышымны бик тә тоткарладым. Сулыш тоткарлады шул битне өйрәнгән. Бар әле әйтимме? Бар әле 4нче бит. 4нче бит кик дигән бит. Кик ул Хәзер бүтүнесендә Менә килеп чыга. Инсаф синең яхшырак килеп чыга шул. Бу бит Симән тикрен килеп чыга. Ну, онысы шулай, әлбәттә, менә беренче тапкыр шулайдыр. Менә инде өйрәнеп бетергәч, ул Семенка сыман булмачак. Рамазан, менә син индраларын бөтенсен беләсең. Ничек син аларны берләштерәсең? Ул нидер импровизациямы? Монда импровизациялар да бар һәм башка әзерлекләр дә бар шул. Әлбәттә, беренче тапкыр өйрәнгәндә авыррак була, аннары җиңел генә булып китәчәк. Казанда битбоксерлар арасында батллар үткәреләме? Үткәрелә, әлбәттә, ул ябык формада гына үткәрелә. Менә киләчәккә синең планнарың нинди? Киләчәккә инде Мәскәү. Шаян тәүзешен дәвам итә. Безнең белән калыгыз. Рамазан ничегендә ничек? Менә бу. Тегени, дигә канат. Бу авазын.